Шығарылышыбызны Татарстанда нәшір ителүче газет журналлардагы игътибарга лайык язмалар белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтүе сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Ватаным Татарстан газетасы дөньядагы барлык иреле-ваклы проблемаларны оныттырып, кешелекне берләшергә мәҗбүр иткән Төркия белән Сүриядәге җир тетрәү фаҗигасы турындагы язма белән башланып киткән. Үткән җомгада әлеге тетрәү нәтиҗәсендә ике илдә 20 меңнән артык кешенең гомере өзелгәне билгеле булган иде. Бу сан көне сәгате белән артагына бара. Чөнки кыйлып төшкән күп сатлы йортлар арасында хәзер инде терек кешеләрне табу мөмкин түгел диләр белгечләр. Авылларда эшкечелек саны арта. Белгечләр белән бергә Ватаным Татарстан газетасы әнә шулай дип чаң суга. Сәбәпләрендә тагын газета хәбәрчесе. Булар авылдагы эшсезлек, халыкның ышанычка ялгап яшәүе һәм ил көнебездәге күңел тынычлыгын алган вакыйгалар. Бүген Татарстанда елына кеше башына 15 литр исерткеч туры килә икән. Бу бит карт-корыларны, бала-чаганы да кушып санаганда. Ләкин ничек кенә булмасын, моңарчы аракының бер генә проблеманы да җиңелгә булышканы булмады әле. Ватаным Татарстан газетасындагы тагын бер кызыксынып, азагына кадәр укыла торган язма бар. Ул милләтебезнең карап торган трибуны, турыдан ярып сөйли торган язучы һәм депутат Аркаил Зәйдулла белән әңгәмә. Син ничек курыкмыйсың дигән сорауга ул мин дә куркам билгеле, тик мин куркуымнан куркам дип җавап биргән. Авылларда халык җыеннары дәвам итә. Социаль челтәрләр аша гына аралашырга гадәтләнгән халыкка совет чорындагыча мәдәният йортларына җыелып, үзен борчыган проблемалар турында күзгә-күз карап сөйләшү өчен бик тансык чара бу. Шәһри Казан газетасы язганча, ул җыеннарда халык үзара салым суммасында килештереп кайта икән. Сүз уңаеннан шунысын да әйтергә кирәк. Ул салымны җан башыннан 2,5 мең сум итеп җыйган җирләр дә бар ди Татарстанда. Җыелган сумманың хөкүмәттән 4 ләтә артып кайтуы халыкны әнә шулай үз проблемаларын үзләре хәл итүгә тартып кертә. Рәхмәт яусын Миннихановка дип әйтәсе кала инде. Үгезегез алкалымы? Озакламый авыл халкы бер-берсенә әнә шундыйрак сорау бирәчәк. Ник дигәндә, хөкүмәт халыктагы малларны исәп калуның шундый юлын тапкан. Колхоз сыерлары өчен бу яңалык түгел икәнен белә идек инде. Быелдан башлап бөтен мал туарга әнә шундый алкалар тагырга җыйналар. Халык моны тагын салымны арттырып, үз кесәсенә керү дип кабул итүлеккә. Хакимият киресен тәкрарлый, янәсе андый алкасы булмаган малны урнаштыру, сату алу да авырлашырга мөмкин. Шунысы да бар, быел малларга анты алкаларны бушлай илсәләр, киләсе елга калганнар өчен моның тагын шул бер кесәдән чыгарып бирергә туры киләчәк. Мал асрамасыннар өчен махсус шулай эшләмиләр микән дигән көфер фикер дә килә башка мондый чакта. Идел яшьләр журналы тулысы белән диярлек яшь иҗатчыларны танытуга багышланган. Танылып килүче җырчы Рөстәм Насыйбуллинны журнал Татарның Шаляпины дип атаган. Татарстанның Нурлат районындагы Кизләү авылында үскән егетнең сәләте мунчада ачылган икән. Шая егетнең тормыш принциплары турында укыганда аның мөкиббән киткән җырчылары Илһам Шакиров белән Иосиф Кобзон икәнен белеп, бер сөйсәң, аның үз өстендә даими эшләвен күреп, бар әле талантлар бездә дигән нәтиҗәгә киләсең. Укудан һәм фикерләүдән тукталмаучылардан булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.